Гаиләдә синең талантыңны беренче булып кем күрде? Аны гаиләдә күрмәгәннәрдер. Гаиләдә ул талантны булдырырга тырышканнардыр дип уйлыйм мин, чөнки безнең әтидә, әнидә әз булса да әзмәс җырлаштыргаладылар, театрга йөрделәр алар, үзләренең бер кичкенә генә төркемнәре бар иде, театр төркемнәре. Бу инде мин кичкенә вакытта, мен ничә яшь булганда аны хәтерләп тә бетермим. Һәм инде шулай әкрен генә теге о җырлый белә икән дип, мәктәптә әкрен генә җырлатып, мәктәптән соң Миңгол Абыйгалиев янына алып барып, шунда җырлатып, аннан соң менә шул үсеп җырларны өйрәнеп, ул вакытта Салават абый чоры дип әйтик инде, без Салават абый чорында үскән балалар, бөтенебез дә шушы җырларны җырлап, шул җырларны мәктәпләрдә җырлап, аннан инде мин театральный училищега кермәкче укырга, ләкин киңәш бирделәр дә башта музыкальныйга кереп кара әле, соңыннан ике вариантта эшләп кара дигәч инде мен башта музыка училищесына кергән, музыка көллияте дип әйтәбез, нимә. Анда алгач мин театр училищесына бармадым да. Мин беләм, син татар телен яхшы беләсең, шулай да бераз тикшереп алыйк әле. Беренчесе щедрый. Юмарт. Ыштансыз. Юмарт. Уикенд. Без аны сценарийда да кулланган инде. Уикенд авылга кайттым, бәрәңге алдым дип аталган. Дөрес, авылга кайтабыз. Я не ожидал. Мин бик каты шаккаттым. Я булмаса, гади телдә. Анаңны икән. Анаңны икән. Авырлыкларны һәм уңышсызлыкларны син ничек җиңәсең? Мин бер әйберне беләм. Безгә шушы авырлыклар һәм уңышсызлыклар аркылы яңа тәҗрибә килә. Урысча атап әйтсәк, получаем новый опыт. Җиңү өстендә ничек эшлисең, күңелне тынычландырып, мәчеткә барып, белгән дуаларыңны укып, Аллаһ Тәгаләдән аерылмыйча сорап, менә шулай минем юл шундый. Күз алдына китер, бу видео синең оныкларың кулына эләккән. Нинди киңәш син аларга бирер идең? Беренчедән укыгыз, икенчедән үзегез өстендә эшләгез. Бер кайчанда эмоцияларга бирелеп, теләсә нинди начар әйберләр эшләмәгез. Менә 3 киңәш минем. Развиваться, учиться, еще раз учиться, белмичә әйтмәгән. Ярат, зур рәхмәт сиңа. Все, хәзер сау булма инде, точно. Рәхмәт бик зур. Шуның белән шул дуслар, безнең әңгәмә ахырына килеп җитте. Сезгә саулык, сәламәтлек, шатлык, куанычлар, зур уңышлар теләп калабыз. Пока. Хыялларыгыз чынга ашсын. Пока. Киләсе очрашуларга кадәр кушылыгыз безнең каналга, лайклар куегыз, комментарийлар языгыз. Пока-пока. Commentary. Пока.